Рандат, колесо, мостик, стойка, шпагат. Кешкене акробатлар күрсәткән барлык элементларны истә калдыру мөмкин дә түгел. 6 мартта Халыкара хатын-кызлар көне алдыннан физкультура сауыктыру комплексында зур спорт бәйрәме узды. Мәктәпкәчә яшьтәге төркемдә шөгыльләнүче иң яшь гимнастлар нормативлар тапшырды. Әлеге чара яшь спортчыларны дәртләндерү, үз көчләренә ышанычын арттыру максаты белән оештырылды. 80-гә якын спортчы бер залда тупланды. Иң кечеләренә 3, иң өлкәннәренә 6 яшь. Балалар мөмкинлекләренә карап төрле күнегүләр ясады, аларның һәр адымы бәяләнеп барды. Бу җаваплы көндә кечкенә акробатларга көч бирергә дип, аларның әти-әниләре дә трибуналарны тутырып җыелды. Тренер нык яхшы, тырыша. И надеюсь, в дальнейшем йөрербез. В дальнейшем да минем кыз уже 3 ел йөри. Күпчелек сабыйлар өчен әлеге чара беренче имтихан булды. Шуңа карамастан бар дулкынлануларын читкә куеп, аларның һәрберсе төз басып элементларны тиешлечә башкарып чыгыш ясарга тырышты. Я очень люблю мою гимнастику. Гимнастики очень хорошо делать репетиции. Балалар шук, шаян булса да күнегүләрне тиз үзләштерә. Уку елы башында кыюсыз гына адымнар белән залга кергән сабыйлар берничә ай эчендә шпагатка утырырга, бер аягында төз басып торырга, җитез йөгерергә өйрәнә. Садиклар яшендә инде мин күбрәк на растяжку эшлибез. Булуларга инде менә быел родительләргә рәхмәт, фиг-фляг тренажер алдык без икене. Балаларны сальтыга өйрәтәм, артка сальто эшләйләр балалар. Бик яратып йөриләр, ярышларга йөрибез. Быел барабыз Чокмагышка 18 апрельдә. Әлбәттә, беренче нәтиҗәләрен күрү белән балаларның күңелләре үсә. 3 сәгать буена барган ярыштан соң барлык катнашучыларга тапшырылган грамоталар һәм медальләр аларга өстәп күңелле бонус, тырышлыкларын тану зур бүләк булды. Алин Хадимуллина, Ренат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.